Исәмесез. Мин бүген сезгә Тибет ламаларының борынгыдан килгән тәҗрибәләре белән таныштырмакчы булам. Кулларны иңсәләрдән горизонталь итеп сузып, һәм әйләнергә кирәк. Монда әйләнү бик мөһим. Хас яктан әйләнү, сулдан уңга таба әйләнергә. Әйләнергә кирәк җиңелчә баш әйләнгәнче. Башта кайбер кеше күбрәк әйләнеп ташлап, башныграк әйләнеп китә, ансын ясарга кирәк түгел. Шуның өчен уламалар эштән башларга тәкъдим итәләр. Практика арткан саен бу күнегүдә күбрәк әйләнә ала башлыйсың. Сулдан уңга таба. Башны алга таба күтәрәбез һәм иякне күкрәккә тигезергә тырышабыз. Һәм шул вакытта ике аякны горизонталь итеп, вертикаль итеп күтәрәбез. Башта һаваны чыгарып бетерәбез. Аннан соң башны аякны күтәргәндә тирән итеп сулыш алырга һәм төп торышка кайтканда һаваны чыгарырга. Кулны уч төбе белән ботның ат ягыннан тотабыз. Һәм башны алга таба иеп, иякне күкрәккә тигезергә тырышабыз. Арка туры булырга тиешле. Һәм кисәк кенә башны артка күтәреп, югары күтәреп артка ташлап, күкрәкне киереп, умыртка сөяген кайырырга тырышып басабыз. Куллар белән иңгә таянырга кирәк. Һәм яңадан төп торыш. Шулай бу күнегүдә дөрес итеп суларга кирәк. Башта һаваны чыгарып бетерергә, башны иеп, аннан соң күкрәкне киереп башны күтәргәндә тирән итеп сулыш алырга һәм яңадан һаваны чыгарырга. Башны артка ташлап күтәргәндә гәүдәне күтәрәбез. Горизонталь хәрәкәт итеп гәүдәне күтәрергә кирәк. Гәүдә белән аяклар горизонталь булып, куллар берсенә-берсе параллель, идәнгә перпендикуляр булырга һәм башны артка мөмкин кадәр ташлыйбыз. Аяклар инде өстәл аягы шикелле була һәм яңадан хәлгә кайтабыз. Башны аска иеп, күкрәккә тигезгә тырышып, гәүдәдән почмак ясыйбыз. Бу вакытта аяклар туры булып, гәүдә белән куллар бер ясылыкта булырга тиешләр. Гәүдә урталай бөкләнеп, почмак ясау, острый, эшле почмак ясаган кебек була. Һәм яңадан элекке хәлгә кайтабыз. Энергия йөреше нормага китереп, тизләтеп яшәргә мөмкин һәм күп кенә авырулардан котылырга мөмкин. Сәламәт булыгыз.